Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Сак булыгысы кар төшәргә мөмкин. Шәһәр мэры йорт түбәләрендәге бузларга игътибар итәргә кушты. Участок сазлыкта корылмалар җимерелә. Союз-Н бакчачылык ширкәте бакчачылары чаң суга. Диварларда рәсемнәр генә түгел, коммуналь хезмәтләргә хәбәр дә калдырылган. Медицина шәһәрчеге тукталышындагы җир асты кишүенә зыян килгән. Узган тәүлектә Татарстанда ковидның 2029 яңа очрагы ачыкланган, 173 кеше хастаханәгә салынган. Бу хакта Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгының матбугат хезмәте хәбәр итә. 18 яшькә кадәрге балалар 307 кеше дип ачыклык кертеләр ведомствода. Авыру очракларның яртысыннан артыгы 1076-сы Казанга туры килә, Чаллыда 116. Шулай итеп 1 мартка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 117 412 очрагы билгеле. Аларның 83 293 терелгән, 3362-се узган тәүлектә. Кар чыгару һәм түбәдән бозларны чистарту эше дәвам итәргә тиеш. Сәүдә үзәкләренә һәм бюджет өлкәсе учреждениеләренә аерым игътибар бирергә кирәк дип билгеләп үттем шәһәр мэры аппарат киңәшмәсендә. Алда бәйрәм яллары, күп кенә җәмәгать туклану объектлары һәм сәүдә үзәкләре хуҗалары халык өчен биналарның иминлеге турында һаман да кайгыртмаган. Узакка сузылган кар явудан соң шәһәргә җылы һава торышы килгән. Синоптиклар иртә язны фаразлый. Шәһәрдә торакчыларның игътибарын таләп итә торган участоклар күп. Әйтик, Вахитов проспектындагы күпер. Чоллар кыш буе бирдә урам сиберүче күренмәвенә зарлана. Эскәмияләр, чүп савытлары барысы да кар астында калды. Тут вообще не убирали нынче, а там чистят хорошо. Я тут каждый день хожу. Там же почистили, а здесь не хотят. Руками тяжело, в машину не заедешь. Кто виноват? Службу пускай, есть у нас служба, пускай чистит. Ел башыннан 2 миллион кубометрдан артык кар чыгарылганы. Бу узган ел белән чагыштырганда 20%-ка күбрәк. Кар тиз эрү, су туплануга һәм подвалларны су басуга китергә мөмкин дип билгеләде Наил Мәгъдиев. Шулай ук мэр идарәче компаниялар артыннан контрольны көчәйтергә кушты. Безнең төшерү төркеме шәһәр буйлап йөрде һәм түбәне кардан һәм буздан чистартуны ничек башкаруларын карады. Проблемалы урыннар җитәрлек. Тем управляющим компаниям, которые не очень так оперативно реагируют, с ними тоже нужно предметно разбираться. Выезжать, смотреть. На самом деле работа проведена или все это по отчетам. У нас по отчетам всегда все хорошо. Вот когда снег или лед с крыши упадет, тогда начинает охи, ахи, вздохи. Бу сәүдә үзәкләренә генә кагылам, барлык объектларында тәртипкә китермәделәр дип билгеләде шәһәр башлыгы. Бюджет өлкәсе учреждениелары, шифаханәләр, социаль яклау, мәдәният һәм спорт, мәгариф һәм башка оешмалар шулай ук кешеләр өчен куркынычсыз булырга тиеш. Лилия Хабибьянова, Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Участок сазлыкка әйләнде, йортлар җимерелә, уңыш кимеде. Союз-Н ширкәте бакчачылары зарланып безнең редакциягә мөрәҗәгать итте. Проблеманың сәбәбен алар күршеләренең скважинасыннан гына күрә. Толыграк хәбәрчебез Лилия Хабибҗанова материалында. В 2019 году у меня сосед пробурил скважину, скважину пробурил, не исследуя землю, и вода, соответственно, пошла самоизливом. Скважина аркасында участокларның күбесе зыян күрде ди Артур Мәрдәнов. Җир сазлыкка әйләнә төзегән биналар җимерелә, проблема берничек тә хәл ителми дип зарлана шәһәрдәш. Каждые 2 недели ему обращался, каждый раз обещал завтра решу эту проблему. И мне обратиться некому было, потому что он был председателем, и как председатель, и как сосед к нему обращался. Он обещал решить, так и не решил. Яңа мунчада ярыклар әкренләп какшаган. Зыян күрүчеләрдән бер Артур Мәрдәнов кына түгел. Кайбер йортлар бөтенләй яшәүгә яраксыз. Бүген иртәгә авырга мөмкиннәр. Мунча уйный, фундаментлар бергә итеп уйната инде кыргырсы күтәрә. Веранданы тоже. Остагы күршеләр әйтер яхшылар, саймапалар. Олар вообще берәйбер утырталмадылар. Муеннан суда утырдык без быел диләр. Җыламадылар гына җаным. Җәй буе без аларга кыяр, помидор ташадык. Бернисез кайтып китмәсеннәр бош инде дип. Скважинаның үз участогында бакча рәисе ясаткан булган. Проблема килеп чыккач, башка кешеләргә сатып китте ди бакчачылар. Төшерү төркеме килгәндә участокның яңа хуҗалары өйдә түгел иделәр. Аларны күршеләре яклап чыкты. Здесь родник есть, вы знаете об этом? Лет 10 здесь уже, даже больше родник. Вот здесь на углу от старых хозяев 20 лет назад Бабай, где вот вишни, там вот колодец у него был.
Он Вы же вечно не знаете ничего, поливал. я здесь уже 20 лет здесь живу. Шулай да участокның яңа хуҗалары безгә проблемага кагылышлы үз фикерләрен җиткерде. Алар әйтүенчә, проблеманың сәбәбе скважинада түгел, шишмәләрдә. Бакчачыларга бары тик дренаж юллары ясарга һәм җирләрен күтәрергә кирәк дип саныйлар. Откуда идет вода? То ли это от скважины, то ли ручей, то ли родник, то ли подземные воды. Потому что рядом это Меликеска идет, очень близко расположена вода, это подводные вот эти воды. И могут и оттуда еще идти. Мы обратились, получается, в правоохранительные органы, обратились в экологию, обратились к экспертам, которые дали свое заключение о том, что да, действительно, вода, которая прибывает снаружи с данного земельного участка, повлияла на 100% заболоченность именно заявителя. Суд карары буенча март айында экспертиза үтәргә тиеш. Бакчага кергән су аркасында никадәр зыян салынганлыгы ачыкланачак. Әлеге проблема кайчан хәл ителер билгесез. Тиздән яз җитә, күршеләр арасындагы низак тагын да катлауланырга мөмкин. Лилия Хәбибҗанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шәһәрнең җирасты юлларында яңадан төрле рәсемнәр барлыкка килде. Бу юлы медицина шәһәрчеге тукталышында җәяүлеләр өчен җирасты кичүе зыян күргән. Анда ремонты күптән түгел генә ясалган, бузылган диварлардан тыш вандаллар коммуналь хезмәтләргә хәбәр дә калдырган. Әмма бу бердән-бер проблемалар җирасты юлы түгел. Лилия Гатина үз рейдын үткәрде. Мәктәп тукталышында җир асты кичүе берничә тапкыр вандаллар корбаны була. Шулар рәссамы аны тиешле һәлакәткә китерә. Әмма берничә көннән соң диварларда яңа граффити барлыкка килде. Здесь красиво было, но я не знаю, как вот это вот нарисовали. Ребенок что-то написали, непонятно. Но это же маленькие дети пишут. По 12, по 14 лет. Надо видеокамеры просто ставить на входе и выходе. И желательно здесь побольше освещения. Здесь такую красоту сделали, навели порядок. Ну, ремонт, то есть, был. И так все испортили. Ну, как бороться, я не знаю даже. Мне кажется, бесполезно уже. Райисполком тукталышында да шундый ук проблема. С одной стороны, неправильно. С одной стороны, это круто по-своему, по-молодежному. То есть люди выражают себя как умеют, как могут. Я думаю, нужно конкурс сообразить, где художники могут проявить свое мастерство и посоревноваться с другими. Вот, как-то так. Медицина шәһәрчеге тукталышындагы җир астында вандалларның яраткан урыны булып санала. Узган елның җәендә әлеге урын тулысынча төзекләндерелгән иде. Әмма декабрьдә диварлар яңадан рәсемнәр белән тулды. Эшне яңадан башларга туры килде. Ә кичә стеналарда граффити гына түгел, коммуналь хезмәтләргә юллама да калдырылган. Надо же объяснять детям, где они гуляют, ходить, вести себя хорошо, ничего не портить. Нужно это начинать с родителей. Надо родителям это объяснять. Проблеманы хәл итүне шәһәр халкы видео күзәтү урнаштыруда һәм граффити язучылар өчен махсус майданчыклар бүлеп бирүдә күрә. Автомобиль юллары предприятиеләре вәкилләре граффити яратучылар белән очрашырга һәм бергәләп уртак фикергә килергә әзер булуларын берничә тапкыр белдерделәр, әмма элемтәгә чыгучы булмады. Предлагаю этим людям по любым средствам связи встретиться, если они боятся лицом к лицу встретиться, хотя бы, не знаю, по каким-то анонимным источникам связи. Чтобы найти какое-то решение, а не так, чтобы они красили, а мы закрашивали их произведения. Медицина шәһәрчегендәге тукталышта җир асты кичүенә килгәндә бирдә ремонт эшләре инде башланды. Моннан тыш бирдә өстәмә видео күзәтү камералары урнаштыру планлаштырылган. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов үзенең 65 яшьлек юбилейын билгеләп үтә. Исегезгә төшерәбез, Рөстәм Нургалиевич Балык Бистәсе районының Яңа Арыш авылында туган. 1980 елда Саба урманы хуҗалыгын җитәкли, аннары Арча районы администрациясенә эшкә күчә. 93 елда Биектау районы башлыгы, 96 елда Татарстан финансы министры булып эшли. Аннары республика премьер-министры вазифасы, 2010 елда Рөстәм Миңнеханов Татарстан президенты була. Идарә итү елларында ул икътисад, социаль өлкә, спорт һәм башка тармакларны үстерүгә зур өлеш кертте һәм югары хөкүмәт бүләкләренә лаек булды. 1 март көнне Рөстәм Миңнеханов үз адресына котлаулар кабул итә. Телекомпания исеменнән бездәм Татарстан лидерын 65 яшьлек юбилее белән котлыйбыз. Бүгенгә шулар иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. 25 марта. ДК КамАЗ. Новые русские бабки с новой программой «Комиксы». Приходите, люди добрые, и будет вам чисто счастье.